Bizning ezrek yardımımız kesin. Salakaylarını sen toplatsınlar. Изгі тілеклерін айтып, әзір болған маскировка шілтерін қопшыққа тұтырып қоялар. Шыбықла олының изгі көңілі би апалары да харбилер үшін сет көре башлады. Кім нешік ярдам етішәлі, шулай ярдам етәбіз. Но аннарысын еще анда помощь СВО-га и безнең авылның татулыгын алажыйсы. Менә без шундый күңелле җыелышып утырабыз, кызлар җырлыйлар, яшь вакытларын искә төшерәләр. Бер төн эчендә агачлан корылманы урнаштыралар, ятмәне тарттырып иртәнге якта апалар җыелышып, эшне башлап та җибәрәләр. Башта тасманы тиешенчә кисәләр, 6 төрле төстәге тасмаларны чиратлаштырып үрәләр. Махсус хәрби операциянең беренче көннәреннән үк чыбыклылар егетләр өчен гуманитар ярдәм әзерли. Медицина керек яраклар инде, таблеткалар, дарулар жисак, киемнәр әйтергә кирәк инде, җылы киемнәр дә җибәрдек. Нарсын бергә мәчет белән берлектә инде, хәзрәт белән берлектә узган ел менә гашур садакасы җыйган анда яшелчә, бәрәңгеләр җибәрсәк, инде мәктәп инде шулай ук окоп шәмнәре ясадылар, бик матур гына әйттереп. Безгә уже 5-сен бәйлибез, әле башланга 1-2 атна гына бар микән? Но бик тизрәнделәр, Аллага шөкер, менә көн сайын уже тизрәк бетерәбез. Иң беренче бер сетканы 3 көн эшлидек, аннары 2 көн. Һәр уже Алла бирсә, ирәнәбез, даже көнгә может берәрне ясый башларбыз. Менә шул кеше күбәйгәнен көтәбез инде, конечно. Зур хезмәт куеп биредәге хатын-кызлар җиңү өчен тырыша. Тик аларга эшче куллар җитми. Бу эшкә битараф булмаучыларны үз сафларында көтәләр. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Siz meni köçürəsiniz mi?